Сәлем дусларым, матурларым. Сәлем дуслар, инде безнең көзге хит-парадның чираттагы чыгарылышы. Хит-парад. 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 Дуслар, инде сез үзегез күреп торасыздар, безнең урамда ничек салкын, хәтта без микрофонга кирттек кәҗә сакалын. Кәҗә сакалымсың, кәҗә күтеме? Сакалы. Кемнәр катнашкан соң безнең хит-парадта? Барсын да күрәчәксез. Дуслар, инде сез барыгыз дагын безнең көзге хит-парадта кемнәр катнашканын күрдегез. Хәзер без сезгә кемнәр җиңгәнне әйтеп үтәчәкбез. 3нче урында безнең Гүзәл Уразова сагындырды авылым җыры белән. Yazlı kişte жылап узам әле, яшакларыны искә төшереп, шомыкларын кушып, сириннәрен үбеп, сөю хисләреннән үтереп. Икенче урында инде безнең дуслар яшь танылып килүче дуэт Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар Машалла җыры белән. Машалла, матурлыкны биргән Алла, машалла, машалла. Беренче урында безнең кем? Кем? 1683 тавыш биргән Эльмира Нагыймова. Бер-беребезне ярат җыры белән. Котлыйбыз. И. Синме мине яраткан, минме сине яраткан, әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Дуслар, инде шуның белән безнең әлеге чыгарылышыбыз тамам. Сез ничек уйлыйсыз, әлеге җырчыларыбыз лаеклы урында урнашканнармы, яки инде башка җырчылар җиңәргә тиешигезме? Үзегезнең фикерләрегезне комментарийга языгыз. Барысында көтәбез, лайкларыгызны көтәбез, репостларыгызны көтәбез, комментарийларыгызны көтәбез. Соңгы арада безнең хит-парад бик популяр. Барысы да сезнең өчен. Бик зур рәхмәт. Пока-пока.